Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hürmetli televizor qarawchilar, efirda fikir topshiruvi. Biz әлеге студияда o'zimizga ko'rkam fikrdoshlar izlaymiz. Ikki shaxs ham bir fikr, qolgani albatta topshiruv davomida belgili bo'lar. Bugungi topshiruvda qatnashalar. Diniy fikrni taqdim etdi muhtaram Hazrat, markazimizning Rahmatulloh masjid imom xatibi Rustam Hazrat Yasaviyev. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh Hazrat. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Dunyoviy fikrni taqdim etdi tanilgan shoir, yozuvchi, jurnalist, bizning Miras jurnalining bosh muharriri Labib Liron. Xayrli kun Labib abay. Xayrli kun. Biz topshiruvimizni g'odigina so'rovdan boshlarga ko'nikkan muhtaram qo'noqlarimiz. Kayflaringiz nechik, Labib abay? Yaxshi, Allohga shukr. Begaybat, Allohga shukr. Labib abay har vaqt yilmayib turdi. Labib abay yilmayib turishning siri nida? Benim Alloh Taala tarafından tuğan şok belirgen bir sıfattır indi deb o'ylayman ana. Chunki har vaqt shulay tinglarga o'rganamiz. Biz odatda ustozlarni ulkanlarni tinglarga deb o'rgatdilar. Shunga ko'ra men tinglaganda endi jilmayibroq tinglarga tirisham. Labib abay ustozlar degandan yanashada biz bilmadikda topshiruvga ustozimiz bilan birga chaqirganmiz ekan. Yolg'ishmasak madrasada bugungi kunda ilm olasiz shulay bitta Rustam Hazratdan. İslam dinin kabul ettiği 1000 yıllık medresesinde bizni ustazımız Rustam Hazret okudu. Subhanallah. Görkem bir izgi gamel. Labib abay, qo'lingizda bizning Miras jurnali endi meni topshiruv boshida siz ani ko'rsatdingiz. Vazifasi ne bugungi kunda bu jurnalning söylab ketdingiz? Mana siz shundan boshlangach endi kelgach men har vaqt shu jurnalni ko'tarib kelaman qo'ya borsam da, chunki o'zim ishlagan, o'zim chiqaruvda qatnashgan jurnal bizning Miras jurnali. Endi mana 10 yil bo'lib kela, dekabr oxirida bu jurnalda ishlayman. Hammaning hikmeti nesede bizning miras bir keng qirilib endi. Bu so'z miras so'zi butun narsani o'z ichine oladi. Bunda bizning tarixiy mirasda, diniy mirasda, san'atiy mirasda, bunda nindigina miras bor bizning, madaniy miras borisi da bor. Ham mana shuning endi bir mirasning zo'r o'rin olib turgani bizning diniy miras. Bu diniy miras degan bizning har doim mana shu jurnalimizda yoqtirib borga tirishamiz. Mana bunday bu so'nggi sonlarning birisida bizning ma'rifatchimiz Oyim Nasri, Tışlıqda onun muzeyinden, onun şəxsi eybirləri, ona qağılışlı yazmada çıktı. Her daim berib barabız, bizden Abdurəşid İbrahim degen şunday biz bir din əhli var bizden. Ol mine seyahat etken, 100 yıllık deyip aytganda Yaponiyada mine məşid saldırgan kişi hem şunda yaşayan kişi türlü illerde bulgan hem koyda barsa da mine şu Müslüman dinin propagandalan bizden dinini talatkan hem şunun mine eserler yaşap geliyor. Ondan sonra biz İslam dini sözlüğünde özümün mine ali koyda bulunma negizlenip yazılgan koyda demede şunda çıkıp geliyor. Şu jurnalda hem nişek deyip aytdi mine bu Andi mirasını çıkarganda endi özün de köpmedir derecede ilim olarga tiyirsin, ilimli bolarga tiyirsin. Şuna göre daimi okurga, daimi öğrenirge to'g'ri kelar. Rahmat, Labib abay. Hurmatli hazratimiz, sizde kayflar nechik? Alhamdulillah, ishlarimiz ikrangina bora. Ba'alarimiz, ilkanlarimiz masjidda ilim ola. Masjidda xalq ko'p bo'lsa, ul bizga ko'ngilli endi. Masjidni jonlantira turgan narsa ul xalqning, ba'alarning, saboylarning kelip oynasa da endi o'z vaqti bilan shunda dars alları, ilim alları, namaz, ibodatda bo'lar. Biz endi oxirgina topshiruvimizning birinchi ulushini, tanishuv ulushini oyoq bosaylik hali. Tanishuv ulushini boshlab jibaramiz. Hurmatli fikrdoshlar, tanishuv ulushi original ravishda boshqariladi. Kishi o'zi turunda tanishtirib o'tirmay, yanasha o'tirgan fikrdoshining umr bo'yi boshqargan ishchanligi turunda o'z fikrini bildirib ketarga tiyir. Hurmatli Labib abay, yanashada muhtaram hazratimiz, dinga munosabatingiz bugungi kunda nindi? Bu şartta indi bir sözsüz oңайды beytire gerek. Çünkü belki şarttan evi müfakkirenin ağzından deyip eyteginde Bismillahirrahmanirrahim eytip üsken kişi biz her vakit Bismillah eytirge, Bismillahsız aşarga oturma, Bismillahsız şimdi başlama degen kengeçlerini tınlap
үскән буынбыз гәрчә ул вакытта дин кысылган, динне бик шаулап үткәрми торган вакыт, уразаларны әле үткәрү тыелган заманнарда булсак та, ләкин менә шуңа күрә хәзрәтләрне дә күрергә туры килде. Хәтта минем үземнең менә әниемнең энесе Рөстәм исемле, шулай ук Рөстәм хәзрәт, 12 ел хәзрәт булып эшләде үзебезнең Олиман авылында. Шуңа күрә мин инде хәзрәтләрне, остазларны чын мәгънәсендә, аларның хезмәтендә, гыйлемендә барысында аңларга тырышам, аларны кабул итәм. Рөстәм хәзрәтне инде мин электә белә идем. Әле бу ул хәзер эшләгән мәчетнең ачылышында да катнаштым. Рәхмәтулла мәчетенең. Һәм менә язмышның шундый менә китереп куюы дип әйтик. Аллаһ Тәгаләнең язмыш кына түгел, Аллаһ Тәгаләнең шулай китереп куюы, ул минем бүген көндә остазым. Бик хөрмәт иткән остазларым берсе. Без менә дәресләргә бик хатыным Фидания белән бик яратып йөрибез. Безнең төркемнәребез дә яратып тыңлый. Менә рәхәт укырга атлыгып торабыз менә шушы дәрескә килергә. Алар барысы да менә шушы хәзрәтләрнең, шушындый хәзрәтләрдән тора бөтенесе дә. Рәхмәт, Ләбиб абый. Хөрмәтле хәзрәтебез, Ләбиб абый Лирон башкарган шагыйрьлек эшчәнлегенә мөнәсәбәтегез нинди? Иң беренче, аларның җәмәгате белән бергә дәрескә килеп йөрүендә зур хикмәтләр бар. Хәзрәт Гомәр ибн аль-Хаттаб, икенче хәлиф, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә бер көнне үзе йөргән дәрескә, бер көнне күршесен җибәргән. Ягъни тормышны алып барырга кирәк булгач, теге яки бу эшләр, вазифалар килеп чыга бит инде. Ләкин күрәсең, көн сайын катнашырга үзе мөмкинлеге булмаган, бер көн үзе барган һәм кайткач күршесенә сөйләгән. Нәрсә ишеткәнен, нәрсә күргәнен, нәрсә белгәнен, һәм икенче көнне күршесенең чираты, димәк, укырга ул бара дәрескә һәм кайтып хәзрәт Гомәргә сөйли торган булган. Шуңа күрә ирле хатынны укуның шундый җиңел яклары бар. Әгәр дә кайсы булса берсе дәрескә килми икән, икенчесе аңа кайткач җиткерә, тәфсилләп сөйли, инде бергәләп өйрәнергә уңайлырак. Һәм билгеле, без элек-электән язучы шагыйрьләрне хөрмәт итеп үскән буын бит, әлхәмдүлиллаһ. Татар авылында, татар мәктәбендә, татар телендә саф сөйләшеп, аралашып үсеш алган, аякка баскан җегетләр бит, әлхәмдүлиллаһ. Шуңа күрә кайсы гына язучыны, кайсы гына шагыйрьне алып карасак та, безнең татар халкының, алар безнең өчен мәктәп елларыннан таныш булды инде. Кай вакытта очрашулар белән, кай вакытта китапларын, хәтта дәреслектән шигырьләрен, язмаларын укып, шулай белә торган идек. Ләбиб абыйның электән үк, без бала вакыттан ук каләм тибрәткәнне без беләбез. Аллаһ разый булсын. Күп шагыйрь язучылар белән шәхсән күрешкәнебез бар. Ул булсын мәрхүм Мөсәгыйд ага Хәбибуллин, булсын Гариф ага Ахунов, башкалар булсын ул пат шәхесләребез. Һәм бүген көндә татар теленең матур итеп саклануында, сакланып калуында сүз дә юк. Шагыйрьләрнең, язучыларның өлеше бик зур. Алар ныклап саклый, алар инде үзләре артыннан ияртә, алар күпмедер этәргеч бирә инде халкыбызга, әлхәмдүлиллаһ. Рәхмәт, мөхтәрәм хәзрәтебез, фикерләрегез өчен. Рәхмәт, Ләбиб абый. Танышып уздык. Хәзер акрын гына тапшыруыбызның тагында кызыклырак төп өлешенә, фикерләшү өлешенә күчик әле. Фикерләшү өлешен башлап җибәрәбез. Хөрмәтле фикердәшләребез, ике язу белән дус кеше килгән икән бүгенге тапшыруга. Фикер тапшыруның бүгенге темасы язу. Менә шундый кызыклы да, мөһим дә, гомуми дә, ләкин шул вакытта үзенчәлекле дә тема. Ләбиб абый, сездән башлык мөмкин булса, язуның тарихы ерак гасырларга барып тоташа бит инде, Ләбиб абый. Язу сезнең өчен нәрсә? Менә шундый кызык сораудан башлап җибәргән. Ул менә үзен шагыйрь, үзен язучы, әдип дип санаган кеше язмыйча тора алмый дип уйлыйм мин. Безнең менә теге каләм әһләре арасында 300-дан артык әгъза бар дип әйтәбез инде без, ләкин менә шул әгъзаларның күбесе аның язмыйча да тора ала. Аларны без теге тәнкыйтьләп әйтүдән дә түгел, мин шулай икәнен белеп әйткәнгә күрә әйтәм. Булай менә яза алмаган вакытта интегәбез инде. Мин Аллаһ Тәгаләдән сорыйм, Аллаһ Тәгалә илһам бир, каләм көче бир, язарга, шундый ни бир, яздырган очракта да чүп-чар яздырма. Әйбәтрәк, менә хәерлесен бир, менә шундый тик. Әйбәт әйбер генә яздырып миңа дип менә шундый теләк телим.
Чөнки аннан соң теге юлда да жүргәчтән теге баш бик уйлап бетерми, шулай ук рульдә дә бит, рульдә бит инде руль машинада йөртергә кирәк. Уйларга мөмкинлек юк, уйларга да ярамый. Менә шул инде бушангач, буш вакытларда уйлана башлыйсың да эшләргә кирәк, язарга кирәк. Язар идем дисәң, менә безнең Гомәр абый Бәшир бик 90 яшәргә җитеп вафат булды. Аның көндәлеге бар. Шул көндәлеген укыганда шулай яза гел. Миңа язарга, яздырсаң, Аллаһ Тәгаләм дип менә шундый ниләргә рөхсәт. Шул менә яшәтә, шул илһамландыра. Нәби бабай, тапшыруыбызга инде мөхтәрәм шагыйребез килгән икән. Сездән бер шигырь дә көтеп калабыз, мөмкин булса. Инде менә бу dini medreselerde yürgeçtin, koşağında indi, yaşağında yaşlık maksimalizm bilen başkaşarak yazılan şiirler buldu. Hazır indi barısında uylap, degende yazırga turuk ile. Lakin benim bu dinge kelgen şey yok. Dibeyttiginde yazgan bir şiirlerimden birisi, dürüst ol, şu 20'li yıllarda yazılan şiir, ilahi gün diye atıla. Eytirsinle tünle nidir bulup, bütün нәрсә кинәт үзгәргән. Кояш кебек балкый һәрбер кеше, нур сибелә һәммә күзләрдән. Шатлык белән тулган бөтен дөнья, кайгы хәсрәт гүя юк сыман. Шәфәк дөрли күңел офыгында, йөрәгемдә янган ут сыман. Сөттәй аппак болыт ага ургып, әйтерсеңлә туман йыртылган. Төш вакыты серле илаһи моң, кайтып барам иман йортыннан. Yüzüp baram gələm dingizində, mayak bulup yana yarımay. Күз тимәсен бірік, ой көк балқып, қаршы алған сүйген ярыма. Мөхтәрәм хәзрәтебез, дини язу ул бөтенләй башка төрле, бөтенләй җаваплы. Аны язганда уйлап язырга кирәк, чөнки безнең төп тормыш инструкциясе Коръәни Кәрим һәм динебез белән шитәсең, дини язуга алынганчы каләм иясе нинди сыйфатларга ия булырга тиеш, хәзрәт? Җавап биреп китмәсезме? Җәмәгать, бу турыда бәлки беренче дәрес сөйләп булыр иде, чөнки бу бик тирән мәсьәлә. Мин бер икесенә тукталып үтәсем килә. Шәригатьтә гыйльмур риҗал дигән бер фән бар. Турыдан-туры әйткәндә, ул ирләр яки кешеләр турында булган фән. Моның асыл нәрсәдән гыйбарәт дигәндә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның хадисләрен халыкка җиткергән вакытта галимнәребез шул хадисне тапшыручы кешеләр чылбырында кайсы гадел булган, кайсы гадел булмаган, кайсы ялганчы булган, кайсы туры сүзле булган, шуларны ачыкларга тырышканнар. Менә шул кешеләрнең нинди булганлыгын ачыкларга тырышу фәне инде ул. Һәм әгәр дә без карасак, гарәп телендә тарих ул дата дип тәрҗемә ителә. Story, history ул инде инглиз теленнән Көнбатыштан кергән тарих термины, ул инде гади бер хикәя рәвешендә генә тәрҗемә кылына. Шуңа күрә элек-электән безнең тарихыбыз төгәл булган һәм гадел булган, анда бернинди ялган кирмәгән. Берәрсе ялган керткән очракта хадискә яки башка мәсьәләгә инде галимнәр шундук ул кешенең нинди икәнлеген ачыклап, ул хадисне әйтик, бу китаптан икенче китапка кертә торган булганнар. Анда мәсәлән, бу сагыфта, бу хадистә зәгыйфлек бар, бу хадисның әйтик тапшырылуында күпмедер кимчелек бар дип, шул кешеләрне ачыклаганнар. Һәм бүгенге көндә без карыйбыз, әйтик, безнең татар халкында әле бу фән бик үсеш алмаган. Һәм 90-нчы елларда чыккан дини китаплар, мәсәлән, шул Риза Фәхретдиннең кул язмасына нигезләнеп төзелгән Җамигъул Кәлим шәрхе һәм башка әдәби дини китаплар, анда күрсәтелгән сахабалар, анда күрсәтелгән галимнәр еш кына дөрес күрсәтелмәгән. Гарәп телендә мәсәлән, Гамр дигән исем бар, Гомар дигән исем бар. Яки башка исемнәр, яки башка терминнар ни өчен? Чөнки милләтебез әле диндә формалашып кына килә, яңа аякка басып килә һәм күп фәннәр кызганыч хәтта мәдрәсләрдә өйрәнелми. Һәм мәсәлән, Ибн Әсир дигән зур тарих галимебез, ул инде үз вакытында Әл-Камил фи тарих дигән китабын язган, зур күләмле булган әсәр, тарих китабы. Тагын да аның бар
وجود الغابة في معرفة الصحابة يعني orman arıslanları sahabeler turunda gilimde orman arıslanları diye şunu isketkiş 2500 sahabeni tirkegen kitabı var. Siyar A'lam en-Nubala İmam Ez-Zahabi'nin minlegen galimni, sahaben, tabiğinlerin, başkalarının tirkegen şulaq eseri var. Yani şul kitaplar bilen bizning xalqыбыз әле таныш түгел. Hürmetli Lәбип абый, укучыга үтемле булсын өчен ничек итеп язарга кирәк? Agar da artist икән, ул тамашачысын хөрмәт итәргә тиеш. Ул аны хөрмәт, ул аны алдына чыга икән, ул инде зәвыклы киенергә тиеш, үзен әдәпле тотарга тиеш сәхнәдә. Һәм артык шүпшар сүзләр сөйләмәскә тиеш. Безнең күп очракта җырчылар чыгып бassa, джинсы шалвардан чыккан була, ниндидер икенче төрле кием, колакта алка булырга мөмкин җегетләрнең әйме, һәм нәрсә сөйләгән үзе дә белми. Шуның шикелле безнең язучылар да, әдәп шагыйрьләр дә әгәр дә кулга каләм алган икән, изге каләм дип әйтик инде, ул инде теләсә нәрсә язырга тиеш түгел. Һәм үзенең укучысына ул инде яза торган әйберсә, аның ярдәм итә торган, файдалы гыйлем менә теге гыйлем бирә торган әсәрләр булырга тиеш дип саныйм мин. Шуңа күрә дә әйтәм ич. Теге була инде ул менә Хәсән Туфаннар әйтмешли, Муса Җәлилләр әйтмешли, акча өчен, тамак ялы өчен дигән кебек әсәрләр, тәрҗемәләр итәргә туры килә, редакция бирә, тегесе бирә, тәрҗемә итеп бирегез әле. Каләм хакына дип инде андый әйберләрне элек эшләгәннәр. Хәзер дә инде эшләргә туры килгәндә дә уйлап эшләргә кирәк, чөнки бөтен әйберне дә син бирелгән әйберне син эшләргә тиешсеңме, юкмы? Чөнки хәерле эш эшлим дисәң, шул инде мин инде Аллаһ Тәгалә белән булгач дип әйтик инде, якыная башлагач, шуңа күрә Аллаһ Тәгаләдән хәерле эш бир дип сорап торам, хәерле итеп язарга һәм хәерле язмалар укучыларга ирештертсәң иде дип. Amin şoğal bulsan, Rahmet Lәбип абый, sizə də icad olmuşları Hazretimiz әйтеп киттек, dini yazmalar yazı үтә дә җаваплы эш. Бу эштә нинди кагыйдәләр бар? Иң беренче хакыйкать дип уйлыйбыз инде, чөнки вагыз, насихат халыкка, мөселман кардәшләребезгә тәкъдим ителә торган дәрес яки сорауларга җавап рәвешендә мөрәҗәгать итү, ул инде хакыйкатькә нигезләнергә тиешле. Коръән аятләренә, хадисләргә, шәргый хөкемнәргә. Һәм дә үз белдегең белән нәрсәдер уйлап чыгарып, фантазияңны эшкә җигеп, ул бәлки менә булайдыр дип кенә әйтеп булмый, чөнки син үз хавалыгың белән, үз хәвәслегең белән нәрсәдер инде хөкемне үзгәртергә мөмкинсең, шәргый хөкемне. Шундый куркыныч җаваплы ягы бар. Аллаһ каршында аның өчен җавап бирәсе. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, кемдә кем бер хәерле эшнең башында торса, шул хәерле эшне башкаларга өйрәтсә, ягъни мәсәлән, укучылары, тыңлаучылары эшләгән саен әҗер савап алып торыр иншалла. Һәм киресенчә, бер гөнаһ эшнең башында торса, әгәр дә бер укучылары, тыңлаучылар шул гөнаһ эшкә һәвәс булып, шуны кулланса, шуны тормышка ашырса, һәрберсенең кылган гөнаһ өчен бу өйрәткән, сөйләгән, дәрес биргән кеше шулай гөнаһлар алып торыр. Шуңа күрә бик җаваплы мәсьәлә. Инде итәңне җыебрак йөрергә кирәк дип әйтәбез инде анда ширыкта. Рәхмәт, хәзрәт. Рәхмәт. Хөрмәтле Ләбип абый, әлбәттә, һәрбер шагыйрьнең дә шигырен укый башласак, әле авторын күрмәсәк тә, аһа, бу бит шул шагыйрьнеке дигән сүзебез бар. Язучыга үз язу рәвешен булдырырга күпме вакыт кирәк? Хәзер инде бик матур сүздә кулланыла, стилен булдырырга. Сезнең очракта ничек булды? Шулай үслүп аның шул стилдән менә һаман шул җырчылар белән чагыштырам бит инде безнең клон кебек Салават Фәтхетдиновны кабатлаган җырчылар булып ала бит инде. Яисә Зәйнәп Фәрхетдинованы кабатлап җырлаучылар булды заманында. Шигырь язучылар, шагыйрьләр арасында да менә безнең инде Йолдыз Миңнуллина дигән шагыйрә бар, Рүзәл Мөхәммәтшин дигән бик танылу алган яшьләр арасында. Менә аларны кабатлап килә күбрәк яшьләрне каләм алган кешеләр. Ул һәрбер каләм әһлендә була торган шир, матур шир дип әйтик инде без аны. Ләкин менә ул әгәрдәге кабатлануга калса, ул инде синең үсешең булмаса, ул алга таба барып булмый. Мине ул мәсьәләдән нәрсә коткарды? Мине пародия дигән жанр бар, минем китабым бар, пародиялар китабы. Мин менә шул шатып язуны мин эшләп карадым, әдәбият
әлбәттә язучылар, прозаикларга да, шагыйрьләргә дә. Шуңа күрә мин шушы сылтыйдыр идем, пародияга гына сылтыйдыр да, инде үзеңнең чыннан да үз йөзеңне табу, үз йөзеңне менә әдәбиятта, үз üslubыңны, үз стилеңне табу әлбәттә булырга тиеш. Без аны студент чагында ук Аркадий Зайдулла, Гази Нурмурат, Дейс Зулкарнайлар белән Мөдәррис Әгләм дигән безнең халык шагыйре бар иде. Шулар алдында мин шигырь укыйдыр идем. Нинди дә булса китапны ачып аладыр идем дә кичтәдән. Бу кемнең шигыре дидем. Һәм безнең шушы мөхтәрәм шагыйрьләребез әйтәдер. Бу шунык булырга тиеш. Бу шуныкы дип менә шундый. Кайчагында ялгышалар иде. Дигән стилен ачыклау. Без чынлап та менә Кадир Сибгатуллин дисәк, шуныкы Сибгат Хәкимлекен айрадыр. Хәсән Туфанны айрабыз. Ул менә шулай булырга тиеште. Менә шул кешенең ничек дип әйткән, ул әдәбиятка генә калмый, ул тормышта да шулай. Синең нинди һөнәр сөйләсәң дә, син тимерчеме, калайчымы, синең йөзең булырга тиеш. Бу синеке, бу аныкы, алтын, бу аның алтын кулы белән генә язылган дигән менә мөхөр булырга тиеш. Кулга тотып карамый торган мөхөр булса да, ләкин ул күренергә тиеш менә шушы. Хөрмәтле хәзрәт, дини язу дөньялык өчен үтә дә зарури булган язу төре. Дини язуның төп бурычы нинди? Алла Тәала Коръәндә әйтә: "Фазкуруни азкуркум." Ягъни мине зикр итегез, мин сезне зикр итермен. Ягъни без Аллаһ сүзен, динебезне, Аллаһның әмерләрен, тыюларын халыкка зикр итеп җиткерүебез безнең вазифа. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Һәр пәйгамбәр үзеннән соң алтын да, көмеш тә калдырмады, ягъни динар, дирһәм калдырмады, бәлки гыйлем калдырдылар" диде. Һәм һәр кемдә кем гыйлем юлында икән, ул инде пәйгамбәрләр мирасын үзенә туплый торган була, шул мирас белән эшли торган була. Монда билгеле төгәллек кирәк, җаваплылык кирәк. Һәм халыкка бер яхшылык эшләү нияте белән, халык бозыклыкка батмасын, халык гөнаһка батмасын, әшәкелеккә чуммасын, милләтнең, өммәтнең исән калуында менә моның өлеше бик зур. Чөнки әшәкелек, бозыклыкка баткан өммәт барыбер иртәме соңмы юкка чыга инде. Рәхмәт, мөхтәрәм хәзрәтебез. Хөрмәтле фикердәшләр, фикерләшү өлешенә финал сорау иттереп, шундый сорауны калдырырга булдым. Язудан нинди файда? Минем әйтәсем килә, язучыларның, каләм тибрәткән шәхесләрнең якыннарына шундый бер фикер. Еш кына язган кешенең ни хатыны, ни балалары язган әйбернең кыйммәтен аңлап бетерми. Һәм бигрәк тә хатын-кыз аны шүп-шар дип карарга мөмкин. Ташлай инде бу, туйдырдың инде бу кагазьләрең белән. Өйдә кая карама шул кагаз инде синең. Яни менә моны сүзләрне димәк яза торган кешеләргә ишетергә туры килә. Бары кем китап яратса, кемдер китапның кадерен белмәй, кемдер китапны аш өстәленең этек аягы астына кыстырып куя, өстәл тигезрәк булсын дип, кемдер аңламый китапның кадерен. Шуңа күрә бәлки бүген кемнеңдер язмалары дөнья күрә алмаган икән, бәлки багалары, оныклары, бәлки нәселендә берәрсе килеп чыгар. Аллаһның рәхмәте белән каралы, минем бабай, минем әби язып калдырган икән. Әйдәле шуны бастырыйм әле дип Алла Тәала бәлки мөмкинлек бирер шул нәселгә. Шуңа күрә җыеп барырга кирәк. Ташламаска кирәк, яндырмаска кирәк. Бәлки бу киләчәктә бик кыйммәтле язмага әверелер иншалла. Шуның кыйммәтен аңлый алсак иде язмаларны. Рәхмәт хәзрәтебез, Аллаһ Тәгалә сездән разый булсын. Шушындый күркәм фикерләрегез өчен бүгенге тапшыруда. Ләбиб абый, сезнең шигырегез белән башладык фикерләшү өлеше. Мөмкин булса, сезнең шигырегез белән тәмамлыйк та инде. Рауда пәйгамбәр кабере янында. Жанда нидер сызган кебек, канда нидер йөзгән кебек, һич аңлатып булмас бер хис үзәгемне үзгән кебек. Бу ни халәт, өмме, төшме, аягүрә йоклавыммы? Тоям, сизәм үземнең мин, күз яшьләрсез йыглавымны. Рәхмәт, хөрмәтле фикердәшләр, белдергән фикерләрегез өчен. Без акрын гына тапшырубызның төп өлешен, фикерләшү өлешен тәмамлап, тагында кызыклырак нәтиҗә өлешенә аяк басыйк әле. Нәтиҗә өлешен башлап җибәрәбез. Мөхтәрәм фикердәшләребез, нәтиҗә өлеше булай башкарыла. Хөрмәтле фикердәш, янәшә утырган иптәшенә бер сорау бирергә тиеш. Ул сорау иптәшенең гомер буе башкарган эшчәнлеге белән турыдан-туры бәйле сорау булырга тиеш. Мөмкин бүгенге сөйләшүдән язу темасыннан чыгып та сорау бирергә,
Ләкин инде әлбәттә Ләбиб абый сезнеке дини сорау булсын иде, инде мөхтәрәм хәзрәте безнеке шагыйрьлек, язучылык эшчәнлегенә кагылган сорау булсын иде дип телибез. Хөрмәтле Ләбиб абый, сезнең мөхтәрәм хәзрәтебез Рөстәм хәзрәт Ясабиевка нинди күңелегезне борчып торган дини сорауыгыз бар? Рәхим итегез. Менә без инде мәдрәсәдә йөреп, хатырым белән әйтик инде үзем менә белем алабыз, гыйлем алабыз, остазлар дәресләр бирә, һәм менә без белгән саен, теге әйтәләр бит, белмәгән саен тагын беләсе килә, һәм белмәгәнебезне аңлыйбыз дибез. Шуңа күрә һаман да сораулар туа күңелдә, аны сорауларны биреп тә бетермәскә мөмкин. Менә әле күңелемдә туган җөргән һәм туган дип әйтик инде барлыкка килгән бер сорау. Менә без бит инде шигырь монда язабыз, илһамланабыз, әйме кайбер шагыйрьләребез менә иртә вафат булып китте дибез. Әле күптән түгел менә Разил Исмәгыйль улы Вәлиев вафат булып китте. Аның уй хыяллары бик күп иде. Шуны язасым килә, моны язасым килә дигән теләкләре, хыяллары бар иде. Менә шуның шикелле язылмыйча калган кебек тоела инде безнең күп шагыйрьләребезнең. Үземнең дә менә шундый язасы хыяллар бик күп, темалар бик күп әйме. Аның бөтенесе дә язылып та бетмәс, ләкин тели күңел шуны тели. Менә ижмакка бар эләккәч инде без беребезгә әлбәттә тәмук әләгәсе килми, ләкин өметләнәбез инде ижмакка, җәннәткә, әгәр дә Аллаһ насыйп итсә, ижмакка, җәннәткә эләгәрә түгелсә, анда да менә илаһият, илһамият, шул шигърият дәвам итә микән анда, менә шушы безнең язучы буларак менә шул өлеше диндәге шул өлеш кызыксындыра Рөстәм хәзрәт. Бик кызык сорау. Рәхим итегез хәзрәт. Мөхтәрәм җәмәгать, һәрберебезнең шундай хыялы була инде ул. Күңел түрендә тибрәлеп торган, башка кешеләргә әйтмәгән бер асыл, бер матур хыял һәр кешедә яши торгандыр инде. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, җәннәттә кеше күзе күрмәгән, кеше колагы ишетмәгән нигъмәтләр булыр ди. Җәннәттә төрле нигъмәтләр булыр. Анда ризык нигъмәтләре, башка нигъмәтләр булыр, әйтик. Ана шул кадәр матурлык, шул кадәр хузурлык, шул кадәр рәхәтлек. Бернинди ачлык, бернинди авыртыну, бернинди әйтик картаю, кайгы, хәсрәт һәм башка сынаулар билгеле анда булмас. Анда рәхәтлек булыр, ләззәт булыр. Һәм кай вакытта әбиләр, бабайлар сырларны, хәзрәт, мин ирем белән керә алам микән анда? Аилә белән җыелып була микән анда дигән сорауны ишеткән бар. Теге шигырь язып булыр микән анда дип әле сорау биргәннәре юк иде моңа кадәр. Коръәндә Аллаһ Тәгалә "Удхулул җанната антум ва азваҗукум тухбарун" ди. Җәннәткә ди үзегез һәм җәмәгатьләрегез бергәләп керегез ди. Җәмәгатьләрегез монда күп галимнәр ирегез яки хатыннарыгыз дип аңлатты, һәм хәтта балаларыгыз дип әйтүче галимнәр дә булды. Аллаһ а'лам. Нәкъ менә шигърият хакында мәгълүмат күргәнем юк, очратканым юк. Ләкин анда инде кемнең нинди хыялы, кемнең нинди теләге булса, ул шунда ук тормышка ашачак иншалла. Менә шуны әйтәләбез. Аллаһ Тәгалә һәрбер теләгәнен бирәчәк анда җәннәттә. Иншалла. Рәхмәт хәзрәт. Мөхтәрәм хәзрәтебез, Ләбиб абый Леронга сезнең ни сорауыгыз бар? Язучылар, шагыйрьләр, алар инде әдәбият әһелләре. Әдәбият сүзе ул инде әдәп сүзе белән тамырдаш килешә торгансыздыр. Безнең әдәбият гел әдәпкә өйрәтә. Рус телендә литература ул литер, ягъни хәреф дигәннән алынган. Бу да сер түгел. Инде минем һәр вакытта фикерләре көчле булган шәхесләргә бигрәк тә мәдрәсә аркылы уза икән, киләчәктә үзен дин әһле итеп күрәме, юкмы дигән сорау барыбер бара инде. Инде алмагач утыртканда уйлыйсың, моның 7-8 елдан бит җимеше була бит. Шулай фикерлисең бит инде. Һәм шул шатлыгыны ничә ел дәвамында көтәсең бит инде. Үзең булмасаң, үзең шатламасаң, бәлки балалар, бәлки оныклар шул җимештән авыз итәр дип уйлый бит инде адәм баласы. Шуңа күрә инде Ләбиб абыйга әйтә торган сорау киңәш рәвешендә дә инде үзегезне киләчәктә дин әһле итеп күрәсезме? Имам булып, вагаз сөйләп, халыкка дәресләр биреп, әйтик, гыйлем биреп, намазлар үткәреп, сер түгел сөйләм теле булган шәхесләр, матур телдә сөйләгән шәхесләр милләтебездә ул кадәр күп түгел. Шуңа күрә артистлар арасында булсын, язучылар арасында булсын,
аларның тел байлыклары искиткеч күркәм, тирән дип әйтергә кирәк. Менә шуны кулланып киләчәктә үзегезне дин әһле итеп тоясызмы? Ниятегез бармы? Гаҗәп кызыклы сорау бу Ләбиб абый. Рәхмәт хәзрәткә. Миңа калса кызык та, минем өчен рәхәт тә сорау. Ни өчен рәхәт? Менә мин әйтүен барысы да Аллаһ Тәгалә ризалыгында дип, Аллаһ Тәгалә теләгендә иман булу булмау. Ләкин менә минем күңелемдә шундый бер теләк инде күптәннән уянган иде. Ул әгәр дә насип әйләсә, минем менә бүген бу тормышта яшәешемнең бер зур теләге үтәлгән булыр дип саныйм. Ул да булса, мин инде 90-нчы елларда шундый сүз булган иде. Коръәнне шигъри итеп тәрҗемә итеп буламы икән татарчага дигән. Менә ул минем колагыма кирип калды, аны кайбер шагыйрәләргә дә әйтеп карадылар, ләкин ул эш Алла китә алмады. Чөнки Алла китер өчен аның өчен бик күп гыйлемле булырга кирәк, белемле булырга кирәк, Коръәнне бик әйбәт белергә кирәк. Һәм инде менә хәзер ярый, хәзер инде мөмкинлекләр бар, күпмедер дәрәҗәдә урысчасы бар, Коръәннәрнең тәфсирләренең бик күп төрле вариантлары бар, шигъри урысча чыккан Коръәннәр дә бар. Менә мин шуларны хәзер бөтенесен карап, укыштырып барам, әкрен генә. Әле мин беренче сыйныф, икенче сыйныфта гына, ләкин әле икенче сыйныфта дигән сүз ул бик Алла китте дигән сүз түгел, бик әкрен барам. Теге нәбилә куй казыган кебек кенә барам, менә шул һәрбер нине өйрәнергә тырышып, сеңдерергә тырышам. Һәм менә шушы бер зур хыялларын белсәм, менә минем Коръәнне татарча шигырьгә әйләндереп чыгарасы киләдер. Менә бу аятларны менә укыйбыз бит, Нәс сүрәләрен, ул күренеп тора инде. Анда шигырь белән язылган икән аятларның менә һәрберсе инде теге сүрәләрнең шигырьдән тора. Менә шуны итеп татарчага менә әле ныклап тотынган юк, берәрсен әйләндереп карыйсым килә шигырьгә, теге калыпка саласым килә, шигъри калыпка татар шәрифтенә. Менә бу теләгем тормышка ашса, мин бик зур кеше булыр иде, теге хди булыр идем. Канәгать булыр идем үземчә күпмедер дәрәҗәдә. Сез Ләбиб абыйның җавабына канәгатьме? Канәгать белгеле. Яхшы, рәхмәт. Инде өлкән бүген вәкиленең һаманда 20-30 ел алдан планлар курып яшәве бик күңелле иде белгеле. Бик кызык әңгәмә булды. Рәхмәт. Шәкерт мөгаллим әңгәмәсе килеп чыкты. Яңа Аллаһ Тәгалә шулай китереп куя. Аллаһның рәхмәте булсын. Рәхмәт, хөрмәтле кунаклар, вакытта бүгенге тапшыруга килгәнегез өчен. Алла бирсә, хәерле, матур, нәтиҗәле тапшырулар булсын иде. Амин. Амин, шулай булсын. Хөрмәтле телевизор караучылар, сезгә дә бүгенге тапшыруны караганыгыз өчен зур рәхмәтләребезне җиткерәбез һәм кабаттан бүгенге фикер тапшыруында кемнәр катнашканын исегезгә төшереп узам. Дини фикерне тәкъдим итте. Тапшыруыбызның даими дини эксперты, танылган мөгаллим, мөхтәрәм хәзрәт, мәркәзебезнең Рәхмәтулла мәчет имам хатибы Рөстәм хәзрәт Ясәвиев. Аллаһ разы булсын. Киләчәктә дә исән-сау күрешеп, дин юлында изгелекдә булырга насип әйләсен. Дөньяви фикерне тәкъдим итте. Танылган шагыйрь, язучы, журналист, безнең Мирас журналының баш мөхәррире Ләбиб абый Лерон. Исәнлектә булыйк, Аллаһ Тәгалә ризалыгы белән яшик. Амин. Без сезнең белән, хөрмәтле тамашачылар, киләсе очрашуларга кадәр дип саубуллашабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Сау булыгыз.